сарган, бар жиханда сары ялкын изе. Уфуклардан, уфукларга кабынып, дәшә безне алтын мөслим күзе. Көз килүгә ак җәймәдәй булып, сузылып ята җиргә ап-ак томан. Кояш нурларында берәүзнең тирбәлгәне ишетелә сыман. Уфуклардан, уфукларга кабынып, ык буена керә мөслим күзе. Шушы якның кешеләре сыман, кулашы киң аның ачык йөзе. Мөслим күзе. Җырларда җырланган ямьле ык буйлары. Акның текә ярыннан мөслим уч төбендәгедәй ап-ачык булып күренеп ята. Җәен кырларда игеннәр дулкынланып утырган мәлдә, синаж башнялары гына кояшта ялтырап утырган мөслим авыллары. Салавузмхан, Бедрәй, Яңаусы. Алар хәзер ничектер калкынып үсеп киткәннәр. Ерактан караганда алар 7 яшел үҗем басулары, чын кара сөрелгән кырлар уртасына төшеп кунаклаган хас төркемнәрен хәтерләтәләр. Мөслим күзе. Күзләрдә моңсулык, сагыш, шулар гынамы? Кешенең улгаю чорын халыкта гомер күзе диләр. Көз җиттеме дөнья моңсулык белән тула. Кая гына карама, ниләр генә уйлама, күңел мөлдерәмә сагыш була. Ничек шулай булмасын? Атлыйм дисәң, аяк астында үссен күптән җыган, кипкән үлән, башыңны күтәреп күккә баксаң, анда күксел булытлар. Чәчәкләр тирдер дигән үмит үзелгән, чәчәкләрне беренче карау ишеткән. Көз гел моңсулыктан гына торамны. Бу сорауга җавап эзлим. Балланырга кышкы суыкларны көтүп утыручы, ачы, кып-кызыл балан тәрбияшләре. Әнә, чим кара, сукаланган кырларда, зур карапларга ошап, тилешеп утырган салам искертләре. Шу. Искерттә балалар уйный түгелме? Аларның шат йөзләрен, елмайларын күргәч, көзге моңсулык кинәт эреде дә югалды. Балалар, менә сез уйнаган уен нинди уен инде ул? Бу патша чыры уены була. Алайса патша, гади патша түгел икән, салам патшасы икән. Кайсыгыз сумында патша? Айдар. Айдар мыни? Айдар. Син менә салам патшасы булгач белергә тиеш. Салам нинди максатларда кулланыла? Салам бал сарыкларга ашату өчен, һәм сыерларга ашату өчен кулланыла. Тагын нәрсәләргә ярый салам? Мишкә карга, Тагын нәрсәләргә ярый? итү әсәргә ямарга, уенчыклар әсәргә ярый. Әйе, салам күп нәрсәләргә ярый. Ә менә уйнарга ярыймы соң? Саламны бит без күп еллар, салам күп булган елларны гына уйныйбыз. Ярый, алайса, уйнап калыгыз бер сәтлек күргәнче. Бер сәтлек күрсә, саламны тагын нинди максатларда кулланып булганын аңлатырга мөмкин сезгә?
Законлы кауышу күнегез белән тәбрик итәм. Рәхмәт сезгә. Туегыз мөбарәк, бәхетегез түгәрәк булсын. Таныш булыйк. Исемегез ничек? Ойрат. Гөлфия. Гөлфия Ойрат. Гөлфия Ойрат, менә шундый туегыз шундый матур көз көненә туры килде. Туегызны көз көненә туры китерү ул махсус эшләндеме сезнең тарафтан? Әллә инде очраклы гына хәлме? Җиләк җимеш пешүгә. Җәйн кәкерәс. Кыз көне туганмын, шуны жаратам кыз көне, шуның өчен. Көз көнен тугансызмы? Бер көнгә менә туган көн. Бүген туегыз. Бүген туем. Сезгә тормыш сынауларны бик күп куяр. Менә мин иң беренче сынауны сезгә, әгәр дә рөхсәт итсәгез, мин бирим әле. Ул сорау рәвешендә. Иң беренче сорау Ойратка. Ойрат, менә сез яхшы беләсезме икән Гөлфияны? Яхшы. Яхшы белсәгез, менә бер сорау бирим үзегезгә. Гөлфия нинди чәчәкләрне күбрәк ярата? Гвоздиклар. Дөрес әйтәме? Дөрес. Нинди төсләрне күбрәк ярата? Кызыл инде. Дөресме? Дөрес. Ойрат Гөлфияны яхшы белә икән. Гөлфия Ойратны яхшы беләме икән? Гөлфия, менә Ойрат ничәнче размер ботинка кия? Тыргыш. Дөресме? Дөрес. Дөрес икән. Ойратның иң яраткан ризыгын әйтмәсме икән? Мин яраткан камырдан пешкән ризыклар. Нинди ризык? Камыр ризыгы барсы. Бәлеш анда. Дөрес әйтәме? Дәвитмәк иң яраткан. Дәвитмәк. Дөресме? Дөрес. Ярый, бәхетле булыгыз. Бәхетле матур балалар үстерегез. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт сезгә. Karalardan kızala Otar kızı digrek şiver iki bitti pişken olmar Söz etsen kızara Hattırlarım kaldırırım Söz etmegisiz anala Söz etmegisiz ana Şiver bir söz etsen kızara var Söz
шексіз аңа. Шәһәргә дә күнегелде бугай. Авыл хәзер бары истәлек. Тик җанымда менә каз кычкыра. Кычкыра каз, куям сискәнеп. Гомер иткән ала казым калды. Сизгәндерме минем китәсен? Эй, кычкырды җан ачысы белән шул язны ул кичен иртәсен. Ничә оя бәбкә үстергәндер. Авылда бер үршем каз иде, каңгылдашыр, куанырлар иде. Ишек алды тулы наз иде, һәм өй тулы нурасилар иде. Сыңар канат ничек күтәргән, казлар белән бергә очып үттек кара булып баскан күкләрдән. Каз кычкыра, мескен ала казын, әллә оча, әллә куна ул, казаннарга кадәр ишетелә. Ничек түзә икән бу авыл? Казлар булып чыгып кычкырсаң да, бетмәс ахыры җанда гаҗизлек. Һаваларны ярып ұшып килә, авыл якларыннан газизлек. Без киткәнгә 15 еллап инде. Хәзер авыл бары истәлек. Тик җанымда менә каз кычкыра. Кычкыра каз нидер искәреп. Фәнис Вәлиевич, мына бу хайран гына зур сезнең колхоз бакчасы. Алма үстерү файдалымы колхозга? Әлбәттә, алма бакчасының бәясының файдасы акча белән генә бәяләнмәй. Менә калганнарын алма хуҗалары Рошания әйтеп карасыннар. Алма бакчасы хуҗалары кем инде? Алма бакчасы хуҗалары безнең менә ирле хатынны Марсела абый белән Рошания апа. Алар нигез салган кешеләр алма бакчасына? Алар хезмәте белән яши бу бакча. Алма бакчасының колхозларга гына файдасы түгел, кешеләргә дә бик күп файдасы. Тирә-як районнарга да сатыла. Бөгелмә, Азнакай, Актаныш, Сарман, безгә якын гына Башкортстанның Бакалы районына бик күп кешеләр тәэмин ителде безнең алма белән. Бу алма бакчасы ничә ел инде? Алма бакчасына? Бу алма бакчасына 33 ел. Моны икегез генә карыйсызмы, әллә башка колхозларда булышамы? 8 кеше, 8 рабочий иде, эшче. Алар пенсияга чыктылар. Хәзер инде пенсионер абыйлар инде. Шушы ике кеше шушы зур бакчаны карый аламы ни? Юк, ике генә кеше түгел инде, эшчеләр бар бит. Эшче табасы инде. Элек эшче бар беркетелгән. Ул чагында алма бакчасы түгел, яшелчәләрдә үстереләләр монда. 3 гектар яшелчә, кыяры, помидоры, кешер, суганы. Хәзер инде менә яшьләр бит фермада гына. 24 гектарлы, бу 24 гектарлы бакча барыбер дә менә шушы ике кешенең тырышлыгы белән яши бүгенге көндә. Булар булмаса алма бакчасын алып бару мөмкин түгел. Хуҗа булмаса, ул әллә качан таркалган булар, шулай бит. Хуҗа кирәк. Именно, как раз. Булар хуҗа да нигезе дә тагын ни дип әйтим инде. Мулласы да Алласы да шулар инде. Кызлар, алма җыю күңеллеме, әллә бәрәңге җыю күңеллеме? Әлбәттә алма җыю күңелле. Мин шулай дип уйлаган идем инде аны. Менә татар авылларында, безнең татар авылларында алма чия бакчалары бик аз. Алма бакчалы булган колхоз бик сирәк күренеш. Ни өчен бүтән җирдә дә бәрәңге бакчалары? Ни өчен бу шулай икән? Кайсыгыз җавап бирә ала? Бәрәңгеләрне, бодайларны һәр елны чәчәләр. Алма бакчасын оештыру нык авыр хәл ул. Аны бер генә мәртәбә утырталар 15 елга бер мәртәбә. Шуның эчендә бөтен колхозларда да алма бакчасы юк. Алма үстерү ул бәрәңге үстерүгә караганда читенрәк дип әйтәсез киләне. Бәрәңге үстерүгә караганда алма бакчасы үстерү нык читен ул. Ни өчен алма ул ал диелмәгән. Ярый, рәхмәт сезгә. Минем янда республиканың танылган шагыйре, сезнең якташыгыз Харас Аюпов басып тора. Харасның туган якка кайткан вакытына туры килдек без. Форсаттан файдаланып, аңа бер сорау биреп узыйм әле. Кызлар исеменнән дә, үземнең исемнән дә. Харас, туган як сагындырамы дип сорамыйм. Сагынмасаң кайтмас идең.
Şiir күбрәк туган якта языламы, торган якта күбрәк языламы? Şiir degenden, şiir benim üzüme havada uçkan kuşunu hatırlata. Ama lakin mena kuş koyda gana uçmasın, onun tuğan jeri bula, uyası bula. Mena şiirning da şulay yok. Biz kalamiyeleri mena şunda özümüzün tuğan yakka, tuğan jerga koytkaç bayıp kitemiz. Hem bizning şiirler şunda tuğa dip etirge bula. Hem mena bu yolu da, benim bu yolu koyduğumda da men eskitkiş bayıp, көңелем bilen ruhi bayıp, şunday tesirler alıp gitem. Әле шушындый матур көз мөслимдә шулай бит. Әлбәттә, Искиткеч табигать монда. eskitkiş tabiat. Алмалары матур, кызлары матур. Кызлар алмадай. Харас, бәлки шушы алмадай кызларга берәр шигырь дә укыбызарбыз. Укымыйча булмастыр. Алмалар белән сөйләшәм. Сырыйсы сүзем калган. Ансыз мен алма битләренең серләрен аңлый алмам. Алланып шалар икән эндәшсәң алмаларга. Бары алсу җилгенә бит, җилгенә араларда. Җырга әйләнергә тора, исеңә алган сайын. Сандугач моңа тамгандыр бу якта алма сайын. Яшермә алмаларыңны, алдала гомер, алда. Таңнарга төшә алсулык, алмалар бардыр алда. Алмалар бардыр алда. Рәхмәт, Харас.
Яннарны моңсу сагыш сарган, кыштыр-кыштыр килеп, алларыма ялкын үзлеп төшә агачлардан. Көзнең һаман үз кишенә керә баруын искәртеп, кузгалып куйган салкын шәҗилдән урман әрәмәлекләрдәге агачлар кинәт кенә хөррият даулап, каядыр китәргә ашыткандай, бер-берсенең иннәренә кагылып, бөгелә-сыгыла тирбәнергә, дулкынланырга керешәләр. Саргайшып утырган яфраклар, агачларда кузгалып куйган әлеге омтылышны дәвам итеп, һава күтәрелеп китәләр дә, гомернең соңгы тукталышына тынычрак урыннар сайлагандай, сабырлык белән үсү аланлыкларга, юл буйларына, сулыкларга барып төшәләр. Умарталыксыз урман, урман була димей. Мөслимдә дә һәрбер күмәк хуҗалыкның дибетерлек урманда үз умарталыгы бар. Мирза Хитабый, менә быелгы һава шартлары кортлар өчен уңай булдымы? Бик иссе булды бит югыйсә. Быелгы һава шартларына кортлар өчен уртача дип әйтергә була. Чөнки бик иссе булса да кортлар өчен бик әйбәт түгел, бик юеш булса да. Быел уртача дип әйтергә була. Чөнки былтырга караганда балны кортлар быел алып кайттылар. Бик иссе дә ярамый, бик дымлы һавада уңай түгел, шулай бит. Артык дымлы һавада, яңгырлы ел менә үткән ел белән чагыштырганда, үткән ел бик дымлы булды, яңгырлы булды. Кортларга бик аз алар, үзләренә дә җитәр булмады үткән елга. Быел алар таптылар, тырыштылар кортлар. Менә быелгы балны кара будай бал дип әйтеп буламы, юка бал дип әйтеп буламы? Нинди чәчәкләрдән күбрәк җыйдылар кортлар? Быел төрле чәчкә бакча һәм бакчадан, агачлардан яз көне тал агачынан башлап җыйдылар, төрле үләннәрдән, болыннардан җыйдылар. Юка балы быел булмады, кызу иссе булды ул. Шул сәбәпле юкадан балы быел булмады. Сезнең Мөслим районы Башкортстан белән чиктәш район инде. Башкортстан үзенең балы белән дан тота, Мөслим районы үзенең балы белән мактана аламы? Бал җитештерү белән. Уңай шартлар мамында Башкортстанга караганда әллә уңайсызракмы? Башкортлар инде алар бал белән электән дә дан казанганнар, аларның урманнары юка урманнары күп, алар шул юка балы белән мактанганнар. Юка балы ул әйтәләр 10 елга бер генә юка агачы әйбәт бирә балына. Чыннан да быелда менә юка агачы бал бирелмәде. Ул иссе булу сәбәпле ул бик тиз орлыгын бирде дә бал булмады. Башкорт белән чагыштырганда, әгәр дә кортларның ашарларына бал бирә торган культуралар күбрәк чәчәргә кирәк. Башкортларда аларның болыннары да күп, урманнары да күп. Шуның белән алар электән дан казанганнар. Анда төрле чәчәкләр күбрәк инде. Сезнең Мөслимгә караганда. Урманнары күп башкортның. Бу якта нинди культуралар чәчәләр менә кортлар өчен? Безнең шартларда инде Карабудайда һәм Арабстан җыялар кортлар. Менә хәзер көз җитте инде. Кортлар бу вакытта нишлиләр? Бал җимилар, җими торган адыр чәчәкләр инде киптеләр. Бу чирак менә хәзер көз көне кортлар нинди халәттә? Хәзерге вакытта кортлар кышка әзерләнә. Алар бал җыярга урын юк аларның хәзер. Кышка гына әзерләнәләр. Яларын чистарталар, кышка әзерләнәләр. Алар нәрсә ашап торалар менә хәзерге вакытта? Бал ашап торалармы, әллә сез аларга туклану өстәмә туклану бирәсезме? Әле мин быел бирмәдем, быел үзләренә балы җитәрлек. Bular,
Мин игенченең кулларына бик еш игътибар итәм. Алар һәр вакыт яргалангандыр. Һич шиксез. Моннан күп гасырлар элек гади эш кораллары белән җир эшкәрткән борынгы бабаларыбызның да куллары нәкъ бүгенгечә булгандыр. Әйе, куллар шул килеш, эш кораллары үзгәрә. Ләкин икмәк өчен көрәш һәр вакыт киренке, авыр. Ул һәр көннән зур ихтияр көче, фидакарлык үрнәкләре таләп итә. Табигать һәр елны икенчене үзенчә сыный. Ә инде буразналарга маңгай тирен түккән, ялны белми кырда эшләгән кеше икмәк телемен әрәм итүгә битараф карар микән? Юк, аның кадерен бик яхшы белә ул. Андый кеше кибеткә кергәч тә ипекәйне сайлап алмас, балалары да икмәкнең тормыштагы урынын, аның җир кояшы булуын бик тиз әйтеп бирерләр. Мансур абый, менә элек онны су тегермәннәрендә, җил тегермәннәрендә татканнар. Хәзер инде менә таш тегермәннәрдә тарталар. Бу Мөслим районында сакланып калган бердән-бер агач тегермән. Менә хәзер элек су тегермән, җил тегермәннәрен әйтмим. Су тегермәннәрендә нишләп хәзер тартмыйлар икән? Югыйсә бит электр энергиясенә зур экономия булыр колхоз өчен. Ну, ансаның, менә җитәкчеләрнең игътибар бирмәвенә электрга бирелгән алар. Су тегермән салу, таш ясау, таш изләү мәшәкатьле дип уйлыйлар да, гади халыкның игътибарын әһәмият итмиләр инде бу. Ну, шулай да менә су тегермәнендә тарткан он белән менә бу электр тегермәнендә тарткан он аерылама сыйфаты буенча. Сыйфат буенча аерыла. Су тегермәне онны кыздырмыйча бастырып яхшылап кына тарта. Электрныкы абар зурая, абар механизмнарын үзгәртергә күп механизмнар кирәк. Моны көйләп була торгандыр, кичкенә оборотка да. Көйләп була. Аның өчен мәшәкатьләр кирәк хасубын хәзерге вакытта. Менә сез инде тегермәндә күптән эшлисез. Тегермәнченең үзенә белгән серләре бармы? Әллә инде менә тишле кнопкага басарга өйрәнгән һәрбер кеше бер-ике көндә тегермәнче булып китә аламы? Бер-ике көндә тегермәнче була алмый беркемдә. Тегермәнченең аның ташны ясый белүдә, бөтен самы иң секреты. Ташны яхшылап ясый белүдә. Булай иткәндә төши белүдә. Аның өчен шулай ук осталык кирәк. Осталык кирәк, инструментлар кирәк, осталык кирәк, ничек градусларын китереп төши белергә кирәк. Onun sıfatı tегермәнчедән тора инде ул. Onun sıfatы тагын нәрсәләргә бәйле? Onun sıfatı зернага бәйле, бөртеккә. Яхшы аксымлы бөртектән яхшы он чыга. Турмас, җитәр-җитмәс бөртектән он ала алмый тегермәнче, нинди генә яхшы тегермәнче булса да. Менә бу тегермәндә ипи пешерерлек он ясап буламы? Ипи пешерерлек он ясау өчен он ясап була. Төрле иләктә хатын-кызның или белүе кирәк. Хатын-кызның или белүе кирәк дип иләкләр юкмы әллә хәзер? Иләкләр юк. Иләкләр юк, хәзер аны күп кешенең күргәне дә юк. Аларның бик иләп ятасы килмәй, шулай бит. Иләп ятасылары килми, һәм белмиләр дә күп хәзер яшьләр или. Он тартучылар бармы әйтәсең килә? Ипигә. Монда ипи өчен он тартучы юк. Күрше авылларга барып, он тегермәннән алып кайтып, ипи пешерәләр. 80-90% халык. Анда иләкләре бар инде аның. Алар агын тегермәне иләп, беренче сортка, икенче сортка, өченче сортка иләп бирә. Мондан тартсаң инде, дама хатын-кыз үзе иләргә тиеш була, төрле сортлы иләк чыгара торган оннан. Өйдә иләргә тиеш була. Өйдә иләргә тиеш була. Капчыктан алып керәсең аны, он яхшы беренче сортлы он ясасы килсә, бик вак иләктән или, аннан иррәктән, вот шулай сортка айыра. Күктә
Саян тоң жилләре Миннән сиңа сәлам китерер Тыңлан бир алар сиңа Минем сүзләремне җиткерер Күзләренә бер карар җитә Бүтән кайгыларым югалар Әнә син бар әле бәхетемә Әле син бар әле дөньяда Күзләремә бер карар җитә Бүтән кайгыларым югалар Әле син бар әле бәхетемә Әле син бар әле дөньяда Күзләремә бер карар җитә Бүтән кайгыларым югалар Әле син бар әле бәхетемә Әле син бар әле дөньяда Күзләремә бер карар җитә Бүтән кайгыларым югалар Әле син бар әле бәхетемә Әле син бар әле дөньяда Әле син бар әле бәхетемә Әле син бар әле дөньяда Әллә өнем, әллә төшемдәме? Зур бер авыл аша мин үттем. Шул вакытта кинәт мин үземне сугыш үткән җирдә хис иттем. Нигез ташлары тик сөйли төсле. Зур бер авыл иде бу җирдә. Балаларны үстердек тә менә ташлап китте алар. Нигә? Рәнҗеп ята төсле бер читтәрәк караучысыз калган каберләр. Бу авылдан бары зират кылган. Кемнәр карар, кемнәр кадерләр. Җилдә исминик ул бары тик сыйпап йөри нигез ташларын. Әйтерсең лә тавыш-тынсыз гына барлап йөри авылдашларын. Шул чак никтер сәер бер югалту телеп үтте бәгыр түреннән. Кемнәрнеңдер газиз туган йорты еллар шуңгылына күмелгән. Бу авылда минем күргәннәрем китмәс ахыры, китмәс күңелдән. Рустам Мирза Галиевич, менә без сезнең туган авылыгызның урынында басып торабыз. Менә без тоткан алмалар, сезнең алма агачының алмалары. Алар сезгә балчак турында сөйләмиләрме? Үзегезнең авылыгызны бераз тасвирлап узмассыз микән? Ул кайчан бетә башлады? Ничә кешелек авыл иде? Туган авыл бүгенге көндә минем булмау ул күпмедер күңелдә авыррак хисләр дә барлыкка китерә инде. Бу авыл безнең 35 йорттан торган, гөрләп яшәп торган авыл иде.
Bu авылда үзенең башлангыч мәктәбе, шушы авылны канәгатьләндерерлек культура йорты, магазины, мәктәбе бар иде. Менә шу авыл безнең 30-нчы елларда яшәп, үзенең тарихы белән 45 ел тирәсе яшәп беткән авыллар исәбенә керә. Безнең авыл bir zaman bütün il boyunca bizning Sovetlar Soyuzi boyunca deb aytaman inде olib borilayotgan politika negizinde kichkina avullar perspektivasiz avullar hisobına kiritilib, shulay etib yo'qqa chiqdi. Ana avul ko'krab yashab turgan yerindən eng birinchi aning maktabin yaptılar. Şuшы maktab yapılğaç avul balalары birinchi klassdan indi 6 kilometr yirakta bo'lgan Simek avuluna yurib o'qirga majbur bo'ldilar. Shuningdan qaybir semyalar Simek avuluna, qaybir semyalar Turuşqa, qaybirlari Müslimga, qaybirsi Almatga, qaysi bir semyalar Shollaga ketib o'zlari ömür kechira boshladilar. Bu avulning mana biz bugun avulning bizning yurtning negizinde turamiz. Negizi turgan жерде. Mana siz o'zingizning negizni nindi belgilari bo'yicha tanıysiz. Avul bitgan betinde. Bunda tegiz qar, dala deb aytsam da yari. Mana bunda biz o'tirtgan ağaçlar tura, biz o'tirtgan olma ağaçlari. Mana bugungi kunda biz bundan 75-yilda ko'chib ketdik. Shulay bo'lsa da olma berib o'tiralar. Mana shundan men o'zimizning negizni tanıyım. Bu negizga men endi yil sayin 1-2 tapır kelib ketem. Mana bu yilda kelib әле avuldaşlar bilan birga aның ziyaratın eğlendirip aldık. Ziyaratda endi bizning atalarımız, benim eti түгел endi, babalarımız yata, başka avuldaşlarning ata etileri көмілген. Mana şundan biz ana avul bitse de saqlarga tırışabız. Әле мен ишеткәнем буенча siz bu yıl bunda Saban toyda uzdыргансыз икән авылдашларыгызны җыйнап. Дөрес хәлме бу? Менә шу Биткән авылда Saban toy. Менә шу ziyaratны әйләндергән вакытта шундый бер идея әйттеләр монда килгән авылдашлар. Әйдәгез әле бер bütün avuldaşlarını çağırıp республикага таралган, башка чит жерлерге таралган авылдашларын чакырып Saban toy оештырыйк дип. Шуннан соң ул авылдашларны biz төрле юллар белән чакырдык шу Saban toyга. Бик матур итеп шушы җирдә Saban toy үткәрдек. 100дән артык кеше, бер 50 машина кайткан иде. Көрәштек, йөгерештек, бау тартыштык, таяк тартыштык, атлар чабышты, шулай итеп ул аны безнең район газетасында язып та чыктылар. Юк авылда Saban toy дип, бик матур итеп Saban toy үткәрдек. Димәк, авыл әле турган җир, туган җир үзенә тарта. Менә шушы җиргә кайтып яшәргә теләүчеләр дә бәлки булыр әле, шулай бит. Яңадан авыл шушында тумас дип әйтеп булмый бит. Бу Saban toyга кайткан якташларның кайберләре авылга кайтып яшәргә үзләренең ниятләрен белдерделәр. Әле бу елда менә бу ел кайтып шушында нигез корыга теләгән кеше менә бүгенге көндә табылмады. Әгәр дә андай нигез корыга теләүче кеше булса, мин бу кешене чын күңелемнән bu kişiye yardım күрсәтер идем. Belki әле үзебездә тора-бара яшьләр бара, зоррак яшькә бара-бара ул авыл туган җир тарта инде. Туган нигезгә кайтып, төпләнеп тору нияте минем үземнең тоже юк түгел. Сезнең авылдагы соңгы йорт 75-нче елына күченеп киткән. Менә тулайым алганда Мөслим районы авыллары яшәрүгә таба барамы, әллә битүгә таба барамы? Безнең районда 71 авыл исәпләнә, зурлары бар, кичкенәләре. Бүгенге көндә зурлары бик матур яшәп ята, ну кичкенәләре дә, шулай ук кичкенәләре дә таралуга таба бармый. Зур авылларда да берничә ел моннан элек буш ихаталар булса, хәзер ул ихаталарга яңа йортлар салынды. Кичкенәрәк авылларда да яңа йортлар шулай ук төзелә. Или яисә ул йортларда мыңнча кеше яшәмәгән булса, кайчандыр чит җирләргә киткән. Менә бу КамАЗ бик күп йотты бит инде сезнең бу Мөслим районы авылларын, шулай бит. Хәзер инде андый гигант төзелешләр күренми. Ул да ярдәм итә торгандыр инде.
Газ керту. Гигант төзелешләр дә юк. Аннан соң КАМАЗ заводларында соңгы елда бик тотрыклы эшләмәү нәтиҗәсендә дип әйтәсе килә инде. Монда КАМАЗга киткән кешеләрнең дә кайтып урнашу фактлары бар. Аннан соң авылга кеше кайтуның төп сәбәбе дип минем әйтәсем килә. Авылларыбызга хәзер бик зур күләмдә газ керә. Менә быел гына да без 1200 йортка газ керттек. 1200 кеше бүгенге көндә урманнан утын кисеп, анап кайтып, ярып, мичкә ягып, йорт җылыту мәшәкатьләреннән азат дип әйтәсем килә. Бу 1200 йортка газ кертү быел дәүләт исәбенә алып барылды. 2 миллиард сумнан артык дәүләт безгә бу эшләргә бюджеттан акчалата ярдәм күрсәтте. Менә быел гына biz 27 километр озынлыктагы асфальт юллар салдык һәм 5 километр асфальт юлга капиталь ремонт ясадык. Юлларыбыз шулай ук яхшыруга таба районда. Иса абый, сез сирәк очрый торган талант иясе. Авылда яшәп шундый гүзәл сынлы сәнгать әсәрләре тудыручы, бәлки, сез республикада бердән бер кешедер. Бу һөнәргә сезне кем өйрәтте? Әллә инде берәр махсус сынлы сәнгать мәктәбе бетердегезме? Миңа бернинди сәнгать мәктәбе бетергә туры килмәде. Күрәсең, ул нәселдән кала торган бер нәрсәдер инде. Минем әткәй агач эшенә оста кеше. Менә шуннан өйрәнеп калган, шуннан кирип калгандыр инде. Әткәй агач эшенә оста. Менә 30-нчы елларда колхоз чыккачтан колхозга киргә теләмәгән. Аннан соң аны юл йөрткәннәр.
Tawar taşıtkanlar ot bilen bugülmeden koyup kirgen. Ondan soň şegar jibergen. Şolladan koyta bugülmege jibergen. Mene şulay indiktirgenden soň bir awulda komsomol ýaşaýkisa bola. Şoşa etkege mürajaat ýetinde Lenin heykelin ýasap berige. Şondan soň etke ormanga baryp özüne kerekli ağaçyny alıp gaýtyp Lenin heykelin bütün gövdesi bilen ýasap mektep garşysyna tribunaga bastıra. Şoşundan soň şoşa yol ýeru gazaplaryndan gutulup gala. Özüniň bir şoşa hüneri arkasynda. Sangatnyň ýerdemi tigen demek. Sangatnyň ýerdemi ona nyk tigen ol zamanda. Kiçkine çağında ağaç keşeklerinden kuşlar ýasaýdyrym. Ondan soň bizge bit ol çağında men özüm 32-nji ýyl indi. Bizning gümür ýaşlyk bolajak iň noşar, iň awal ýyllarga tory keldi bolgan çak. 36-njy ýylyny başlaga boldy. Ondan soň soňuş başlandy. Mektep bitirge meňe bir neçe ýoý tory kelmedi indi. Şonday hüner mekteplerini bitirge. Muňa kadar respublikada eserlerinizin bilgisizlikte kaluwyn ne bilen anlatyr ediňiz? Bu şaranda bir partiya ideologiýasy güçlüýe. Bu şaranda kim siyersawa, kim doňga simirte, bana şolarga ihtibar köpüýe. Bulay sangatga ihtibar indi. Şol politikaga yarakly bolsa, yarakly diýip tabalar, ütkereler bolmasa indi. Sen ýerikli ýasagan sangatga ihtibar edýär bolmady ol wagtda. Bana şonuň bilen gala kelden ýasadym da telegen eýbirini ýasadym, özüm telegen eýbirini. Men ana bulay wystavkalara gatnaşyr üçin diýip ýasamadym. Burası özümniň şol ýasaýsy kelgen derdini basyp üçin ýasadym da indi birsini ýasaým, asan şarmaga mingiram, ikinçisini ýasaým, taýyn şarmaga mingirip taşaým. Mana şondan soň bu eýbirlerini mektep direktory da bizning şonday sangatga, şonday nege ihtibarly kişi. Biz ol eýbirlerini jyp mektepke musyna goýýak dedi. Men aýdym, ýary olay başdan şormada atgança kişi garar. Mana şolay etip mektep musyna ulaşdyrdy bu eýbirlerini. Ağaç, köpürek ağaç materialyna ihtibar etasiz eken. Taş bilen şitip garaňyz ýokmy? Taştan da bir ýasaýsym keledir. Mramor tabu awur bitindi hazırki. Elikde hazırda tabu bolmaýyndan. Şu material bolmagy mena şu ağaçtan ýasarga mejbur boldum indi. Ağaçynda tabarga bitan hazır tabu bolmaý kerekli ağaçny. Ondan soň mena soğuşynyň jiňigine 30 ýyllykka karierden taş tömere paýtyp, taştan juwunyp awuldaşlar hürmetine ýasap goýdum heýkel. Bala tutturup. Siz indi mena hazır pensiyada hazır ilk kolxozga işe kirgen wagtyňyz da bolmagandyr indi. Şulay da bek köp sınlar tudurgansız. Hazır wagtyňyz pensiyada bolgaç jeterlikdir indi. Nindi hyallar bilen ýaşaýsyz? Şondan da ilk işten goýdasyň soňguna goýdylar, mena şol tünnellerde saat 2-lerge kadar oturlatyrgany. Hazır pensiyada göresin o fikirler ortaya çıranlar indi ellerini ortaya şolay da bir hyal var ya turmuşga aşırıp bolsa Abdullah Tokaýnyň bek güzel obrazı var. Şurally degen balalar içinde bek motory ne bu şeýer diýseň de bola indi mana bu ulmas şeýer Abdullah Tokaýnyň. Mana şu obrazdan Şuralyny kompozisiýa formasyna Şuralynyň bütün mena ormanda bitin yol baltar ağaç kese otura baltar bilen şiraşy görnüş. Şiraşy görnüş. Mena şu görnüşini men ağaçtan ýasap şu ağırdan tollara tilegim bar. Ýallaryňyz turmuşga açsyn. Ijady ýoňuşlar, salamatlik sizge İsa abay. Köz ilmusluktan gına turanly. Bu sorawga jogap izleýän. Hem tabam. Ana, taw, ýeşil taw bite. Şuşy ýeşillik minga iksiz şiksiz şatlyk bere.
Үзем шундый матур булып чыккан, киләсе елда да уңыш һичшиксез мул булачак. Көзнең матурлыгы түгелмени бу? Матурлыгы Мөслим көзгә нык адымнар, тыныч күңел белән керә. Үзем басуына карыйм да, бу бит бүген үк килер көннәрне күрү, якты өмет белән яшәү дип уйлыйм. Сагышлы көз түрендә яшел җәймә. Көзге моңсулык томандай тарала түгелме? Тарала, күңелле була бара. Әйе, кеше күңеленә бар да тәэсир итә. Чыккан яфраклар да, киткән кошлар да, кеше матурлык турында хыяллана, аны эзли, таба. Кеше киләчәген уйлап, шунга омтылып яши. Киләчәге аның әнә каршымдагы яшел тау, киләчәге аның Ташчылга, Урал, тәҗрибә җитештерү хуҗалыкларында үсеп килүче яшь алма бакчалары. Киләчәге аның зәңгәр киңлекләрне иңләп кайтыр кошлар, дөньяга хуш ис бөркеп ачылыр бөреләр. Күзләр моңсулыктан гына тормый. Күзләрдә шаулы язлар килеренә ышанып, өметләнеп, янып яшәү бар. Ayrılıp gitsem de şicirge yırakka Мың bulup düşüme kırırsın Müslümem, Müslümem Sin belli bir şeyim Eline jır bulup ibrette ismin Aylarına yırsam da Yaşarsam dursam da Sinden vazgeçmeyem Sin minem Müslümem Sin minem Müslümem Min sinen tufraktan can algan üz bala Kığıma kuşulgan inişin Sağınudan yaralgan İn matur, in mağlı Jır bulup düşüme